Чираттагы кытлау хатыбыз Иске Кулатка бистәсенә аша. Бүген үзенең 45 яшьлек матур юбилеен якташыбыз Бикбаева Елена Гаяз кызы каршылый. Аны матур гомер бәйрәме белән ихластан кызы Регина, әнисе Назарова Найля апа котлыйлар. Безнең якын кешебез Ульяновск шәһәрендә дөньяга килә. Шушы шәһәрдә ук ул пешекче кондитер һөнәрен үзләштерә. Шуннан үз һөнәре буенча Иске Кулатка общепитында макарон ясау цехында хезмәт итә башлый. Ул заман шунда ук прәник, кәнфитләр дә ясый булалар. Бүгенге көндә кибеттә сатучы булып эшли. Бер ялгызы, бар көчен куеп, ул мине яраткан кызын тәрбияләп үстерде. Һәм мин аның алдында мәңге бурычлы булып калган баласы булырмын. Балакаем, син минем бигрәк тә җанымны өзгән кызым. Һаман да әле син сабыйсыман. Үзеңнең кызың үсеп җитсә дә. Юбилейлар берсе дә кабатланмый. Ә менә 45ләр алар аеруча үзенчәлекле. Чөнки хатын-кызлар бу вакытта тормышның мәгънәсен аңлый башлыйлар. Балакайыбыз, сиңа да мин бәхетле булуыңны телим. Мин дә сезнең бәхетегезгә куанып яшим. Теләгем сиңа хатын-кызның тулы булган бәхете, гомерләрнең башы яңа, алда зур сәяхәте. Кытлап бүген туган көнең белән җыр юлладым сиңа бүләккә. Яшьлек чагың мәңге үтми янсын, изге хисләр сиңа теләккә. Сөекле әнкәем, Аллага шөкер, тагын бер түгәрәк булган матур юбилеең җитте. Хатын-кыз гомерендә бу юбилейны иң мөһиме диләр. Бәлки шулайдыр. Тик минем өчен синең һәрбер бәйрәмең дә кадерле. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Әнкәемнең бәйрәменә җыелышып кайтабыз. Сыкланып гомер юлыңа синнән үрнәк алабыз. Синдә әнкәйләрне бит ул табып булмас дөньяда. Әле ярый син бар миндә. Мин бәхетле син барда. Иң зур булган теләгем 100 яшькә кадәр яшә. Булырмын мин терәк сиңа. Һәр чак бердәм янәшә. Хөрмәтле Елена Гаязовна, матур 45 яшьлек юбилейлы туган көнегез котлы булсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләгендә кабул итегез. Kütüplerle alasın, şotanlıklar kalasın. Tüleklerinin beylemin, tuğan günün beyremin. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tülekler. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tülekler. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Yaktı hiç günelinde, beyram tuğan gününde. Dost tuğan yakınların, kutluy seni ul günde. Tuğan gün ul bulekler, hem kanatlı tülekler. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Tuğan gün ul bulekler, hem kanatlı tülekler. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Şadlanıp yaşa ələ, yaşanda yaşna ələ. Jırla biyib көңіл aşı, көңілің şun demələ. Tuğan gün ul bulekler, hem kanatlı tülekler. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Tuğan gün ul bulekler, hem kanatlı tülekler. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Kütüplerle alasın, şoplanıplar kalasın. Tüleklerinin beylemin, tuğan günün beyremin. Tuğan gün ul bulekler, hem kanatlı
qanotli tilaklar nasib bo'lsin baxtli kelajaklar tug'an kun ul bo'laklar ham qanotli tilaklar nasib bo'lsin baxtli kelajaklar nasib bo'lsin baxtli kelajaklar